Бу өлкәннәр ни өчендер гел киресен эшлиләр. Мин үзем эшмим. Алар кыстый эш диләр. Алия, син минем иң яраткан шигыремне укыйсың бит. Уйнаганда китап ука, уйнап утырма диләр. Укысам башың авыртыр. Бик күп укыма диләр. Бу шигырьне укыгач Роберт абый белән очрашасым килеп китте. Алия, Шаянтовда бар ук хыяллар да чынга аша. Каршау! Исәнмесез, Роберт абый! Исәнмесез, кадерле балалар. Роберт абый, шигырьләрегезне Шаян, Шук бала язган кебек. Сез ничек шулай яза аласыз? Үзе шулай языла инде. Уйлайсың да, малайлар турында уйларга кирәк, кызлар турында. Үзеңнең малай чагыңны искә төшерергә кирәк. Үзең белән бергә үскән малайларны сагынырга кирәк. Шул вакытта балалар өчен бик матур шигырьләр туа дип уйлыйм мин. Сез үзегез кичкенә чагында нинди идегез? Менә сиңа карап торам, мин нәкъ синең кебек булганмындыр мөгаен. Әзгенә Шаян, әзгенә Шук, әйбәт инде, әйбәт укучы, әтиәнисен тыңлый торган малай идем. Ләкин малайлар, мин малай кеше бит инде. Шуңа күрә инде Шаянлыклар да, Шуклыклар да булгандыр. Шуңа күрә минем шигырьләрем Шаян да, Шук та көлкеле дә. Үзегезнең балачак чагында берәр шукыгыз турында сөйләгез әле. Малайлар, кызлар сезнең кебек яшьтә йокларга яраталар. Йокы чүлмәкләр. Соң яталар, соң торалар. Менә мин дә йокы ярата идем. Ләкин бу шигырем бөтенләй башка хакта, бу бабай турында. Мәсәлән, ул былай башлана. Бабам әйтә, мин гел күрәм кояшның чыкканын ди. Кояш чыкканын күргәнгә бәхетле булганмын ди. Мин дә бабайма охшаган соң торганым юк минем. Кояш чыкканын карыйм да, аннан тагын йоклыймын. Сез дә шулай идегезме? Әйе. Менә шулай. Роберт абый, беренче шигырегезне ничә яшьтә яздыгыз? Беренче шигыремне мөгаен сезнең яшьтә язганмындыр. 4-нче класста микән, 5-нче класста микән, ул Юрий Гагарин галәмгә чыгач язылган иде. Мин радиодан ишеттем дә, менә бер космонавт күккә чыккан дип, шуннан мондый шигырь яздым. Летчик космонавт Гагарин Юрий дөньяны шаккаттырып галәмдә йөри дигән шигырь. Матур шигырьме? Роберт абый, геройларны кайдан аласыз? Уйлап чыгарасызмы, әллә тормыштанмы? Ну, геройлар һәр вакыт үзем белән алар. Беренчедән әйттем инде, үзем белән үскән малайлар, аннары минем улым туды, кызым туды. Мин алар турында бик күп шигырьләр яздым. Хәзер инде минем 4 оныгым бар. Алар барсы да кыз бала. Олысы инде үсеп бетте, ул быел университетка укырга кирде. Әле минем тагын 3 оныгым бар, Таңсылу кызымның. Ул Сафия, Дания, Нәргизә. Менә минем шигырьләрем геройлары алар инде хәзер. Сез оныкларыгызга китаплар укыйсызмы? Алар үзләре укыйлар. Әмнә Нәргизә исемле кичкенә оныгым, ул әле мәктәпкә дә бармаган, укый да белми. Мин аңа үземнең китапларымдагы шигырьләремне ул игътибар белән тыңлап тора һәм бик ярата минем шигырьләремне. Ул үскәч инде үзе укыр мөгаен. Алия шигырь язмакчы була. Шигырь язырга өйрәнеп буламы? Була. Аның бер авырлыгы да юк. Дәфтәр бит аласың, аппак кагаз, өстәлгә утырасың, кулыңа карандаш аласың, һәм башта уйлап утырасың. Нәрсә турында языйм микән дип. Озак уйлаганнан соң ул шигырь килә дә чыга. Сез кичкенә булганда нинди китаплар укый идегез? Беренчедән мин бик күп китаплар укый идем. Хәтта укый белмәйдем, әнием мине ачулана иде, чөнки кулыма бер китап эләксә, ашаганда да шул китапны укыйм, яткач та шул китапны укыйм, укып бетермичә туктамый идем. Андый китаплар бик күп иде, чөнки инде үзебезнең Тукайны, Такташны, Җәлилне укый идем әлбәттә. Аннары инде элекке заманнарда рус язучыларында бик күп китаплары татар теленә тәрҗемә ителә иде. Мәсәлән, Аркадий Гайдарның
китапларын мен татарча укыйдым, бик яратып укыйдым инде. Аннары Корнишуковскийның Айболитлары татарча чыгайды, Шипалинаның Радариның Шипалина турындагы хикаятларын барсында мен татарча бәләкәй чакта укырга ярата идем. Инде сезгә инде кадерле балалар, әлбәттә, минем теләгем иң элек татар китапларын укырга кирәк. Әйтик, шул ук Абдулла Тукайны, Шәүкәт Галиевны, әгәр инде яратсагыз, Роберт Миңнуллин китапларында укырга була. Хәзер бик әйбәт шагыйрьләр, язучылар бик күп. Шуңа күрә иң мөһиме укырга кирәк. Китап безнең иң якын дустыбыз булырга. Тагын нинди киңәшләр бирә идегез? Минем яшьтә инде киңәшләр бик күп. Сезне инде әлбәттә әти-әниләрегез дә киңәш бирә, укытучыларыгыз да, әби-бабаларыгыз да. Ә мин инде шагыйрь бабагыз буларак, мин сезгә әлбәттә әдәбиятны яратуыгызны бик теләр идем. Сәнгатебезне, җыр сәнгатын, театр сәнгатын, рәсем сәнгатын яратуыгызны бик теләр идем. Аннары инде сәнгатны яраткан кеше, әдәбиятны яраткан кеше, алар әлбәттә әйбәт малайлар, кызлар булып үсәләр. Шуңа күрә минем киңәшләрне тотарсыз дип уйлыйм. Рәхмәт. Роберт абый, сез блогер да бит әле. Инстаграмда сезгә язылучылар саны 25 меңнән артып киткән. Ничек блогер булып киттегез? Мин үзем дә сизми калдым. Менә кызым Таңсылу, әйдә, әти, Инстаграмга кирип каралы, сине яраталар микән, юк микән дип. Менә инде мин шунда үземнең шигырьләремне куя башладым, үземнең фотосурәтләремне куя башладым. Минем укучыларым артта китте. Баксаң, минем китапларымны да яраталар икән, шигырьләремне да яраталар икән. Миннән хәзер инде укучылар шигырьләр көтә. Мин инде алар көткәч шигырьләр язам. Шуны Инстаграмга илеп куям. Алар көтеп торгач инде мин начар шигырь яза алмыйм битне. Мин әйбәт язырга тиеш, тиз язырга тиеш, матур итеп язырга тиеш. Менә мин Инстаграмга дуслашкач, Инстаграм белән инде дуслашкач, хәзер бөтенләй яңача яза башладым. Бәлки сез дә Инстаграмда бардыр, әгәр булмасагыз керегез, без дуслашырбыз дип уйлыйм. Бик зур рәхмәт сезгә, Роберт абый.